Ит ашасаң, тешкә керә, ашамасаң, төшкә керә ди татар халык мәкале. Сәлам дуслар, ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруы күреп торасыз. Зур ит кисәген әзерләп куйдык бүген. Хәзер инде шул итне пешерүчене генә чакырасы калды үзебезнең студиябезгә. Каршы алыгыз, Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз, гади генә әйткәндә, безнең Салават абый. Бүген бездә кунакта, ура! Ниһаять! Ниһаять! 9 ел көттек без сине, Салават абый, 9 ел. Тәмле көрәшебезгә. Менә сәгате суккан икән, Аллага шөкер. Менә шулайдыр инде язган, язган. Язмыш. Тамак бәхетле. Әйе, әйе. Бәхетле тамак. Салават абый. Ай. Беренче сорау бирәсем килә. Пешерә беләсеңме? Бу безгә стандарт сорау гына. Стандарт сорау, стандарт җавап. Теге һәрбер ир-ат үзенә кирәген үзе пешерергә белергә тиеш. Ну, минем Рөстәм улым миңа караганда күбрәк әйберләр пешерә белә. Ну, мин аңа өйрәтмәдем, кая өйрәнгән белмим, но мин үземә кирәген беләм. Әйе, димәк, ну, ит кыздыра беләсең инде. Ит кыздырыр өчен. Бәрәңге пешерә беләсең. Ансы инде. Бәрәңге инде ул татар халык ризыгы. Аны тәгәрәтеп тә була, былай пешереп тә була, суга ярып теге салып пешереп тә була дигәндәй. Салават абый, безнең уеныбызның тәртибе, уен дип әйтик инде, тапшырыбызның тәртибе шулайрак. Монда кемгәдер каршы көрәшергә кирәк. Гомумән теге тормыш та үзе көрәш бит инде. Син аны бик яхшы беләсең. Да, гомер буе көрәшәбез. Бүген менә Казанда бар шундый бер ресторан. Хәләл, мәрхәбә дип атала. Шуның шеф-поварына каршы көрәшергә кирәк булачак. Мин хәтта күрсәтә алам сиңа рецептын да аның. Махсус җибәргән. Салават абый өчен дип. Менә бу рецептны әзерләргә кирәк. Стейк из конины со спаржей кукурузы на гриле дигән. Менә. Менә шулай булырга тиеш. Әгәр дә шулай булса, тапшыру ахырында пешергән бу ит кисәге безнең тапшырубызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводыннан. Менә бу Кукмара табасын сезгә тапшырабыз. Кайтып Ләйсән ханымга тапшырасызмы, кызларыгызгамы, теге оныкларыгызгамы, кемгә бирәсез, ансы инде сезнең эш. Ярар. Ниһаять, әгәр дә нәкъ шулай килеп Ниһаять үзебезнеке. Үзебезнеке. Монсы. Татарстан, made in Татарстан. Менә шулай булачак. Салават абый. Задание аңлашылды? Аңлашылды, монда инде әллә ни акыл кирәкми. Ат итеннән мин шашлык пешерергә өйрәндем үзем. Быелнымы? Кайчан? Быел түгел инде менә. Гомумән. Эшсез яткан вакытта мин 2 ел эшсез яттык бит, Аллага шөкер. Тукта 9 ай гына булды түгелме соң ул? 740 ай 770 ничә көн. Көнләп санадың. Стенага барып, юк, мин кинода караган бар бит әле. Теге необитаемый островка эләккәч, байттереп сызыклар сызып баралар. Син дә шулай сызып бардыңмы? Шуңа күрә 2 ел эшсез тордык, шуңа күрә бөтен эш булды ашау һәм калганын әйтмим. Ну, йоклау инде аңлашыла. Төнлә кеше йокларга тиеш. Монысы аңлашылды? Аңлашылды. Димәк, мин уңышлар теләп калам. Безнең телевизион тамашачылар да инде сезне көттеләр. Күптән кайчан килер икән Салават абый дип. Һәм алар да уңышлар теләп кала. Безнең коллективта Салават абый нәрсәдән башлыйбыз? Моны хоть син әйт, әйтеп тор. Һич югында кабызырга кирәк. Менә, дөрес. Бу әле бу кызганчы сөйләшеп сөйләшеп утырырга була. Булды, менә Салават абый. Бар инде беренче сорау әле бу таба кызганчы. Без хәзер сезнең тормышны күзәтеп барабыз Инстаграмнан, бөтен тормыш шунда күчте диярлек. Инде мин бүген иртән монда килгәндә дә сорау биргән идем үзебезнең үземнең ниләремә, подписчикларыма Салават абыйга нинди сорау бирер идегез дип. Мин сәламәтлеген ничек дип сорыйлар һәм хәлләрен ничек дип сорыйлар. Менә стандартный сорау. Менә. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Инде әзрәк кенә чирләп тә алдык. Ковид та эләкте, келәгеп алды. Шуңа күрә кеше күргәннәрне күреп, кеше эшләгәннәрне эшләп ятабыз, Аллага шөкер. Гомумән, җәй айларында менә безнең дөресрәге сезнең Инстаграмда күрмәгән берәр вакыйга булдымы? Инстаграмга чыкмаган. Без инде күреп торабыз, сез үзегезнең мал-туарларыгызны ашатасыз һаман. Иртә таңнан иртә буламы, кич буламы? Әле алар Бозаулары, сарыклары, тавыклары, тиеннәре. Иң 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 әйтик инде, иң теге серьезный аның вакыты, менә чебешләр чыккач, ул чебешне чистартып, аны якты дөньяга чыгарып, аны бер-ике көн тотканнан соң яшәп китә ул. Менә шусы иң авыры шул булды. Алар бит күп, теге берничә йөз штук алар шуңа күрә. Ничәү? Йөз? Берничә йөз штук. Бу тавыклармы? Өч-дүрт төрле тавык, француз тавыклары, кытай тавыклары, брама, павлиннар, ике төрле павлиннар чыгарды, астраханский, узбекский вариант. Так. Сесаркалар, э, страуслар, э, алар күп инде. Ну, күбрәк шул пока шул теге э, сыер бозау атарга хәлемнән килми. Әле анысына барып җитә. Анысына, анысына мәңге барып җитә алмам, чөнки мин изән җумадым һәм сыер саумадым. Шуңа күрә мин улар әйберләрне, ну, соңгы вакыт изәнне үзем җуып алам, тик сөртеп алам. Үзем, үзем, үзем дисәм инде, үзем пычратсам, үзем сөртеп алам. Үзем Хәзерге вакытта. Хәзерге вакытта. Үзем үзем әзерләгәндә. Ну, сүз кайчан әйткән, әйткән булган икән, изән җумам бер вакытта дип. Менә каян чыккан бу? Белмим инде. Сез бит гаиләдә ничә бала үскәнсез монда, әни эшендә эшләргә туры килгән, гомумән бөтен эш бит инде сездә анда. Һәр баланың үз эше дип әйткән идегез. Без өйне җуып торасы юк иде, ул теге өчкә дүрт өй, аны җуып торасы юк. Кечкенә генә өй, аны җуасы юк. Аңа күрә хәзер генә ул җуып бетерә торган түгел яшәгән йортларыбыз, Аллага шөкер. 300, 400, 500 квадрат метрлар. Аңа күрә Аңлашылды. Салават абый. Менә ул безнең май, май дип атала. Сыек май. Точно маймы? Әйе, бу точно май. Бу лак для волос түгел. Бу катырып куярга була. Майлатып. Ну, артистлар өчен эшләнгән инде бу махсус. Әйе, әйе. Менә бу гриль табасы, кстати, тоже Кукмараныкы. Нәрсә генә, нинди генә табалар юк, гриль табалар. Ну, э, бер эшне сез үзегез эшләрсез дип уйлыйм инде, бисмилла дип итне. Менә бу дип салырга кирәк булачак. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мин аны ни белән алам әле? Менә менә бар аны юк тота торган нәрсәсе. Тагын, ха. Болай да була. Менә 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 аның белән дә була. Болай да була. Ну, без инде теге өйрәнгән инде безгә чәнечке белән. Чәнечке булса, шуның белән әйләндерәбез, шуның белән Өзәбез, шуның белән, шуның белән ашыйбыз. Теге, теге, ничек дип әйтим икән, кухня не, әйтик, законнарына бик теге буйсынып яшәмәдек инде. Теге кайчан туры килә, ничек туры килә, ничек туры килә. Шулай әзерлисез. Нәрсә белән туры килә. Шуңа күрә сезнеңчә булсын, бисмилла әйтеп алыйк та. Әйдә ике кисәген кыздырабыз. Монда өчәү. Әйдә. Икәү булсын әле. Без икәү бит монда. Без икәү генә бит. Әйе. Аны бөтен икебезгә икеләйсән. Җитә безгә. Икебезгә Редакторлар монда. Икебезгә икеләйсән. Икенчесендә. Менә Ләйсән дигәннән, мин беләм инде. Ләйсәннәр бик оста пешекчеләр. Алар, Алар табигатьтән шундый. Алар безне әйбәт пешерә. Биетә дә. Биетә дә. Чәйни. Һәрвакыт Инстаграмда чыккач, ну күп очракта дип әйтик инде, гел өегездә кунаклар була. Кунаклардан өзелмисез. Кунакта Аллага шөкер, менә кунак килмәсә, мин кунакны эзләп табам. Үзем шалтыратам, ник ник килмисез, белмисез мин үзем генә икәнен дип. Шуңа күрә Салават абый мине дә чакырганы булды җәмәгать, димәк, валлахи менә мин генә барып җитәм, монда минем генә гаеп. Уйлый күрмәгез, менә мине чыгарган юк бит Инстаграмда, Салават абыйда булдым дип. Әйе, ну, әллә ничә тапкыр чакырды инде, менә килеп җитә алмыйм. Балаларыңны алып кил ди, әйдә күрсәтәбез, ниләр анда, теге шул гына. Юк, мин хөрмәт иткән кешене чакырам, яратам, әле аның кайвакытта син хөрмәт итмәгәннәр дә килеп керә. Башкаларга ияреп. Әйе. Килсеннәр. Килсеннәр. Салават абый, менә кунакларны гадәттә нәрсә белән сыйлыйсыз? Һәм ул сыйлауда күбрәк, әлбәттә, Ләйсән ханым катнашадыр инде. Ләйсән әллә ни бик Нәрсә белән менә нинди ризык менә? Бәлеш саласызмы, бәрәңге ит бирәсезме? Ләйсән Ләйсәннең гадәте шундый, ул аның бер генә үпкәсе миңа бар. Ник миңа әйтмисең ди ул. Мин без инде мин кайтам да шалтыратам, кунаклар йортына керәм дә, әйтәм, Ләйсән, без кайттык, без алты кеше. Аны бер сәгать кенә булса алдан әйтеп булмый минем. Бөтен тавыш шуңа чыга, нигә әйтмисең дип. Мин шуңа гадәтләнгәнмен. Хәзер бит инде әллә ни теге ризык әзерләргә ни теге мохтаҗлык юк хәзер. Бәхетле керсәң бар да бар дигән сыман. Алта кайтырга була. Алта алта китереп тә бирәләр. Бирәләр әле. Доставканы заказ итсәң. Ну инде теге егетләр белән кайткач инде теге үзең беләсең, әллә ни назланып торырга вакыт юк. Әйе. Шуңа тиз-тиз генә нәрсә туры килә, шуны әзерләп аласың инде. Ачык заман түгел бит. Ну, шулай я, бары сорауга җавап бирмәдең әле. Ну, гадәттә дим, гадәттә менә иң тиз әзерләнә торган ризык. Бәлеш саламы? Э, бәлеш бик сәгать кирәк инде. Бик сирәк, э, Ләйсәнең бер гадәте бар, ул әзерләп куя, э, ниләрен чакыртып, поварлар чакыртып, подружкаларын җыеп, бер өчәр, дүртәр мең пельмень ясап эшләп куялар. Э, без без пельмень ясыйбыз дүрт төрле иттән. Ат ите, ат ите, ат ите, сыер ите, сыер ите, сарык, әзрәк кенә сарык ите һәм шуңа кушабыз инде каз, каз мае әзрәк кенә. Алар дүртесе шундый, дүртесе бер Ә күркә итеннән ясамыйсың Күркә ите, Ләйсән аны ясый, но ул бик коры. Ул бик коры, аның ничек дип әйтик, аны ул үзе бер деликатес күркә ите. Аны аерым пешерергә кирәк. Та булды бугай бу. Так, 3 минут уздымы әле? Якынча. Якынча. О! Ха, кинода кебек бу. Ресторанда кебек. Әйтә бит менә, бер чәнечкә җитә бөтен дөньяга. Әйе. А, дөресе шул бит. А, без моны бераз тозламадык бугай. Бераз тозлыйбыз. Тозны әз генә, әз генә. Тозны кемдер әйтә инде, салмагыз ди. Бик әз салыгыз. Әз генә. Минем әнигә бер ягыннан. Минем әнигә әйткәннәр иде, бер чирләгәч, әни хәтерлим әле, тоз ашамагыз дип. Тозны киметегез әйе. Инәй башта ашны ашаганчы тозны бер башта сала, тоз әзер ашка, бер кашык белән. Аннан ашый. 91 яшькә җитте, Аллага шөкер. Шуңа күрә мин аны әйтәсем килә, нигә хәтта тамашачыларга да. Менә тегесе ярамый, монысы ярамый дип сөйлиләр дә, бер 10 елдан соң яңгыш булган икән, оказывается, яраган икән. Монысы яраган икән. Шуңа күрә менә кешенең организмы ул үзе бер завод. Аңа тоз кирәкме, борыч кирәкме, су кирәкме, организм үзе әйтә, теләмәгән әйберне ашап булмый. Шуңа күрә үзең организмын тыңлап, үз йөрәгеңне тыңлап, эшләсәң, ашасаң, яшәсәң, бер нәрсә кирәкми. Алтын сүзләр. Тыңлап калыгыз, язып калыгыз Салават абый артыннан. Салават абый, ярар, гаилә турында мин дә Рөстәмне барыбер сорыйсым килә. Рөстәмнең хәзер уңышларын карайбыз, сөенәбез. Гел җиңүче дә гел җиңүче, Аллага шөкер, әле без бер хәтерлисеңме, сөйләшкән идек. Булат, менә команда алыштырырга кирәк. Менә команда алыштырсак, һәм алыштырдыгыз. Как команда алышынды, мин беләм хәзер Ахмат Racing Team командасында, ягъни ул хәзерге вакытта Чечня Республикасын, аның беренче клубы бит әле ул, әйме шундый автогон коручы. Шуның лидеры, гомумән, шуңа Рөстәмгә була, ул командада беренчеләр рәтендә бара түгелме соң? Мин карап барам аны соңгы ниләрен гонкаларын. Лидер команды. Әй, команданың лидеры Татарстан җегете Чечняда ул команданың. Монда ниндидер ачыклык кертеп буламы, нишләп, нишләп бездә түгел? Мин теге сәясәткә бәреләсем килми, но шулай да. Бу автоспорт, автоспортта ул хәзер э, башка спортлар сыман э, модага кереп китте. Беренчедән, Легионер. Э, беренчедән, Чечня әле бу нигә бу спортка кереп кенә бара. Беренче адымнарын ясый. Беренче адымнары ясый. Рөстәм юниор классында йөргән вакытта 2 ел йөрде, сорап алдылар аны. Хәзер инде өлкәннәр арасында за Чечняга өчен чыгыш ясый. Ә ул команда үзләре сорап алдылармы, әллә сез заявка җибәрдегезме? Юк, юк, сорап алдылар, үзләре теләп, чөнки без инде быелдан баш быел менә Рөстәм беренче курска кергәч тә без әйтеп куйдым былтыр, мин улым, гонканы кыскартабыз, чөнки адәм баласы укыган вакытта беренче, икенче хәтта өченче курсны тырышып укыса, аннан соң дүртенче, бишенче курслар инде күбесе практик э, күнегүләр, тегесе монысы. Шуңа күрә э, без әйткән идек инде, бөтен нигә дә этапларга йөрмәбез, теге сайлап кына барырбыз дип. Э, күбрәк Казанда инде, якын җирдә Тольятти, ну шулай туры килде. Укуына әзрәк авыррак инде, әлбәттә, бер үк вакытта укып та, ярышып та бик авыр ул. Әлбәттә, ул хәзер заочно да булам чыгамы соң инде? Юк, юк, Рөстәм тырышып укый, чөнки безнең беренче киңәшләшү булды. Утырып сөйләштек, ирләрчә, улым. Белем аласың. Иң беренче белем. Мәтәм, җырлый белмәгәч, укырга туры килә. Менә, менә мин укып тормадым. Шуңа күрә белемем юк. Чөнки мин инде хәзер мине тикшереп торасы юк, мин инде теге Миңа теге исбатларга бер нәрсә кирәк түгел беркемгә дә. Бер нәрсә исбатласым юк, шуңа күрә белем, беренче урында белем. Ул инде спортны инде ул 6 яшеннән башлап йөрде, шуңа күрә ул мәңге онытмаячак автоспортны. Менә бер икенче, өченче курсларны тәмамлагач, бәлки чынлабрак шөгыльләнеп булыр. Минем теләгем бар инде, әгәр дә инде спонсорлар табылса, яхшы спонсорлар. Татарстанга. Мин Европага чыгасым килә аның белән. Европада ул соңгы булмаячак. Әле Европада безнең ни лидер Айдар Нуриев, Тимур Тимирзянов, Богуславский, менә дигән Тимур безнең Татарстан егетләре Россия гына да түгел, Европада да, дөньяда да маха бирмиләр. Бирмиләр. Аллага шөкер. Ә, алайса Чечня дигәч инде сорамыйча булдыра алмыйм. Чечня Республикасы башлыгы Рамзан абый белән, димәк, сез элемтәдә? Э, күбрәк Рөстәм. Ул бит, ул бит аның белән ни? Күбрәк, э, күбрәк Мактап сөйли Рөстәмне. Рөстәмнең бер җиңүен дә игътибарсыз калдырмый. Үзенең постында язып чыга ул. Әйе. Ни дип благодаря Братской Республике. Әйе, әйе, шулай дип аны күргән бар. Братской Республике, а именно Рустам Фатхутдинову спасибо дип язып. Ә килгәне юкмы монда кунакка? Рөстәм, я хочу к тебе в гости, әйдә, кая яшисең? Менә, менә безнең, менә шушы нидә 8-е, 9-ы, 10-ы безнең 7-нче этап Чечняда. Без шунда китәбез. Уже 5-нче Үзегез барасыз. 5 октябрьдән барып әзерләнеп, аннан соң торып кала бер этап Сочи. Аннан соң инде менә Яңа елга хәтле була инде, Сочи этабы кала. Иң теге начар ни булса да, әйтик, нәтиҗә. Без икенче урында калабыз быел. Әле пока беренче урында барабыз. Аның көндәше бик көчле егет Егор Санин, бик шәп. Ул нинди командадан ансы? Егор Санин ул Агитим өчен дә чыгыш ясый. Мәскәү өчен дә чыгыш ясый. Теге ни әйтмешли, кайда чакыралар, кем түли, кем аның. Мин уйлаган идем, бер генә командада була дип. Юк, ну үзгәрә алар. Теге сезон вакытында да үзгәрә, үзгәртәләр команданы. Андый гына әйберләр була. Аңлашылды. Ну, Салават абый, син үзең дә бит ничә Европа чемпионы да түгелмесең? Ну, Россия чемпионы точно. Өч тапкыр Россия чемпионы. Өч тапкыр Россия чемпионы. Европада катнаштың. Европада катнаштың бит син? Булды, булды. Минем иң Европада күбрәк вакыт узгандыр безнең. Катнашып анда. Да, ну без безнең вакытта анда не кросс, кросс э, ул инде бераз гадирәк. Башкарак. Э, кросс инде ул җирдә генә йөрисең. Э, хәзер инде ралли-кросс, э, кольцевые гонки алар бик э, чыгымлы. Анда инде теге анда миллиметрлап йөрә, сантиметрлап йөрә кирәк. Ну, шулай да шул сантиметр йөргәндә бит инде барыбер Рөстәм өчен борчыласыз. Бала өчен улым карап җыр. Аны нәрсә әйтә менә Салават абый улына Һәр гонка алдыннан. Улым! Мин соңгы вакытта Сакла үзеңне. Соңгы вакытта мин аңа янында бармыйм. Чөнки аның тренеры бар. Мин безнең вакыттагы йөргән әйберләр инде хәзер законда туры килми. Шуңа күрә мин аңа гонкадан соң гына әйтәм. Кайвакытта бик усал итеп әйтәм, мәңге йөрмәслек иттереп. Кайвакытта теге мактыйм, кайвакытта киңәш бирәм, но ярышлар беткәч кенә. Миңа бер тапкыр әйтте ул, әти, зинахар әйтмә инде, син бит тренер түгел ди. Мин сине тыңлыйм, мин тренерны тыңлыйм. Шуңа күрә тренер, мин үзем әйтәм. Мин кайткач, өйгә кайткач әйтергә булдыра алам, ә ярыш вакытында мин кысылмыйм. Мин читкә китәм. Миңа ул шулай кирәк. Шулай кирәк. Ярар, инде 5 октябрьдә тегендә китәбез диз. 5 октябрьгә кадәр мин беләм сезнең беренче, икенче, өченче һәм дүртенче октябрь көннәрендә Алла бирсә Уникс концертлар залында Алла бирсә, Алла бирсә дип әйтик. Ниһаять. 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 Концертларын куярбыз да без Рөстәм белән Чечняга китәрбез. Әйе, менә мин дә шуны белән ни өчен бишесе китә, чөнки аны дүрт көн әле монда концерт. Мин гомумән карадым Инстаграмда ничектер э, концертлар турында афишлар бик аз, бик сирәк. Менә әле менә әле бүген генә чыкты. Э, берсе менә бер яңа җыр белән шул 33 сезонны мин төгәллим шул җыр белән дип. Яшәмәгәндә кебек. Олыгайдык. Үтә, ә без әле яшәмәгәндә сыман. Ул һәрбер яшькә шулай әйтә менә. Мин дә хәзер яшенә шулай дисәм, әйе. Шулай бит. Яшәмәгәндә кебек. Сәм 60 яшьтә башка тагы да шулай буладыр инде ул. Татар халкы ул э, болар ничек яши? Менә ди өйләнәм дә, Алла бирсә өйләнәм дә. Әйе. Өйләнгәч яши башлыйм. Әйе, менә балаларны үстерәм дә, балалар үсеп бетә. Е, балаларны укытам да, балалар укып бетә. Өйләндерәм дә балаларны, алар өйләнә. Оныклар туа. Оныкларны үстереп бетерәм дә, и гомер үтеп китә. Кеше, адәм баласы кайчан үзе өчен яшәргә тиештер? Ансы инде без зур сорау. Аңа күрә Чынлап та шулай. Әзрәк кенә теге булган акылларны нитеп, включать итеп, үзеңә дә вакыт калдырып, үзең өчен дә әзрәк кенә яши, яшәргә өйрәнсәң, бик бу зур әйбер. Ну, безнең татарда андый әйбер инде бик авыр инде ул. Без инде теге бала дип, менә миңа инде яшерен батырын түгел, миңа туры туры килде. Әти-әнине карарга хәтта әти-әни безне түгел, безгә киресенчә әти-әнигә ярдәм итеп, әти-әнине карарга туры килде. Энекәшләрне, сеңелкәшләрне мин аңа зарламыйм, без инде теге эштән курыкмыйбыз. Без бездә шундый тәрбия безнең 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 чор өчен. Сагынып искә алырга бар. Бар. Әйе. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ну, шулай да инде барыбер гомерегез зерәгә узмады бит инде. 33 сезон. Салават абый, кая гына карама теге. Зерә әйткән бит. Бер бер бар бер шундый бер анекдот. Әйдә, әйдә, анекдотлар яратам мин. Бер бабай әйтә ди, үзенең 85 яшьлек туган көнендә бабайга сүз биргәннәр инде. Бер бабай әйтә ди, менә мин үземнең менә менә мин миңа бүген 85 яшь, үземнең 90% гомеремне ашап, эчеп, хатын-кызлар белән гүләй итеп, акча туздырып бетте гомерем дип әйтә ди. Ә 10% дигәч, 10% әрәм китте дип әйтә ди. 10% жалко дип әйтә ди. Шуның Рәхмәт. Рәхмәт, Салават абый. Бу, бу реклама түгел. Йо, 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 аңлаш. Зинаха реклама. Шулай эшләргә кирәк дигән сүз түгел, уйлый күрмәгез. Теге. Юк, алайса, юк, Салават. Бабай, ди, бабай әйткән тыңлагыз, но аныңча эшләмәгез. Әйе. Алайса, Салават абый, сезне кабатларга бик күп яраталар. Бу инде мин гомумән теге эстрадага килгән безнең бит татар радиосына быел 20 яшь мин. Мин үзем аннан радиодан, конечно, эшләмим инде 4 ел менә, әйме. Э, хәтерлисең бит ачылган вакытларын гына 2001 ел. Бу 20 ел элек Салават абый ничәнче? 13 сезон, 12 сезон концертлар. Анда чыкты әле күгәрченнәр татар радиосы ачыга чыкты бит әле. Теге бүре җырлары анда, сезгә илтә юлларым. Э, һәм мин бер сорау әзерләгән идем, кызык ул вакытта мин алып кайткан идем әле бер афишаны өйгә, әнигә. Әгерҗе районы Ишбубый авылына безгә кайчандыр заманда Салават абый үзе килгән, менә бу япон тактасы дип, яктасы дип сөйләгәннәре әле мин хәтерлим. Мин андый бала чага инде. Бу 80-нең ахыры, 90 башы микән? Кайчан яма калдыгыз менә беренче? Ә шул вакытта. 80 89. Менә шул вакытта. Димәк, миңа 10 яшь. Анда Ләйсән, Ләйсән. Әйе, Ләйсән, менә. Ләйсән шулай шулай япон тактасы алдык. Ул вакытта шулай бик кызык анда халык шау-гөр килеп анда ул вакытта бит инде алып баручылар үзен сөйләп, үзен көлдереп халыкны шулай иттереп бик җанлы шундый бик рәхәт концерт иде ул. Искә төште, онытканча әйтим әле. Булат, син теге өйләнгәч, миңа килдең дә, Ләйсән дә шунда тора инде. Әйтә, Саут абый, мин өйләндем ди. Ләйсән дә шунда инде. Мәйтәм, молодец, мәйтәм, кирәк эш, левый кеше, мәйтәм, любой ир-ат бер тапкыр булса өйләнеп карарга тиеш дип шаяртам инде. Булат әйтеп бетерми инде. Өйләндем дип, әйтәм, бия котлыйм. Мин өйләндем, Саут абый. Әйтеп бетерә алмый инде Булат. И мин теге мин дә аңлап бетермәгәнмдер инде. Бу хатынның исемен әйтәсе килә икән. Ләйсән дә шунда тора инде. Беләсезме хатынның исеме кем дигән була? Әйтәм, кем? Ләйсән ди. Минем Ләйсән дә шунда тора инде. Әйтәм, кайгыны уртаклашам ди. Я хәтерлим. Әй, Ләйсән. Үт пирамидада Камал театрында булды. Әй, Ләйсән үпкән иде шуңа. Шунда булды мин сүз, син дә авызын ачып сүз дип сүз сөйләп тора. Шунда. Салават абыйның бер кушаматы миңа тагылып калган инде хәтерлим бер шалтыратып. Продюсер. Продюсер. Һаман онытмыйм мин аны. Ул вакытта бит администратор гына бар иде. Әйе, әйе. Килде, Садат абый, бит син син кая эшлисең сорыйм мин Булаттан. Мин не ди, мин продюсер ди. Бит ничек не ди, ничек соң продюсер? Мин ди, Ләйсәннең продюсеры ди хатынның. Мәйтәм, син, мәйтәм, син самый главный хатынның ире бул. Иң башта хатынның ире бул, мәйтәм. Аннан соң ярдәмчесе буласың. Әй, анасы. И торып калдым. Ул вакытта продюсер дигән ниләр чыга гына башлады дигән. Сүзе юк әле аның бит хәтта. Администратор юк. Администратор. Вот, продюсер. Шуннан һәр күргән саен, а, продюсер исендә калды. Әлдә шулай дим, кайсы кайсы булса бит продюсер була. Продюсер кайсы була? Продюсер була. Салават абый, менә монда ит безнең пеште диярлек, әйме? Бу medium well. Хәзер нәрсә эшлисе калды безнең? Ике эш калды, ике эш калды. Medium well дигәннән мин ну, инде ул бераз. Бераз канлы. Мин мин Син ашыйсыңмы андыйны? Юк. Мин Кайсы пешереп бетерәбез? Пешереп бетерәбез. Мин әзрәк кенә ни. Дөресрәк ул пешеп бетмәскә тиеш. Менә шулай булырга тиеш ул. Ну, Мин үзем дә дөресен әйткәндә, пешереп үткәнне яратам. Very well done диләр нидән. Ага. Әллә сүзләр беләсең син. Бу medium medium well. Medium well. Бу э al dente мы нәрсә инде ул? Бар инде исемнәре. Безгә бәрәңге кирәк берничә, әйме? Һәм менә бу кукурузны болай кыздырып алабыз. Берәр минут шулай Кукмара табасында. Кукмара табасы дигәннән, безнең Казанда хәзер инде аның 4 фирменный кибете бар. Бүгенге көн алар тагын да киңәя, тагын да зурая. Әйе, завод ачалар хәзер. Берничә мең кеше эшли торган завод булачак икән анда. Әйе. Шуңа күрә. Ашлар менә завод инде ачылды менә бу сентябрь аенда. Салават абый, мин барыбер аларны инде мактыйм бик теләп, чөнки безнең өйдә дә бөтен табалар гел аларның табалары. Мин дә ышанып калам, Салават абый бу табаны бүген отар дип, җиңәр шеф-поварны. Җәмәгать, Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт-саба. Үзебездә Кукмарада җитештерелә. Әйткәнебезчә инде фирменный кибетләре Кукмарада бар. Казанда 4 кибетләре аларның Павлюкин урамы 114 адресы буенча, Рихард Зорге урамы 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында, кварталда Мусин урамы 23Б, Ленинградская 27 адресы буенча бу соцгородта яшәүчеләр өчен фирменный кибетләр ачылды. Хәтта Царевода да ачылган кибетләрен беләм инде 5 кибетләре. Һәм һәрбер табасында, һәрбер алымны кәстрүлендә астында шундый Кукмара дигән логотип бар, җәмәгать. Алыгыз, актив ял эчендә мин аларның учаклары, казаннарын бик яратам инде. Мин менә ишек алдында э, куркыныч түгел аны ягарга. Элек Кукмараны без беренче тапкыр белдек. Эх, Кукмара, Кукмара дигән җыр аша гына. Ерагаймасын ара. Э, менә хәзер таба белән дәвам итәбез. Менә шулай, җәмәгать. Яра, Салават, без хәзер рекламага тукталабыз. Рекламадан соң әле без бер рубрикада әзерләп куйдык сиңа бер уен. Уен муен. Уйнагыз минем әле. Уй, сине уйнатабыз хәзер. Дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Бездә кунакта бүген Салават абый диләр. Бабай. Шунсы, Салават бабай диләрме хәзер? Инде, бабай. Шунсы күңелле. Һәм бүген Салават абый көрәшә Мәрхәбә ресторанының шеф-поварына каршы. Мәрхәбә ул Казан үзәгендә урнашкан хәләл ресторан. Һәрчак сыйфатлы продуктлар һәм инде тәмле ашлар бик гадел, яхшы бәяләрдән. Бауман урамы 7 дробь 10 дибез инде, Кремльдән ерак түгел. Менә шулай мәрхәбәгә рәхим итегез, мәрхәбә дип каршы алалар ди. Я, Салават абый, инде концертларны сөйләштек, менә берсе, икесе, өчесе, дүртесе була дидек әйме. Алла бирсә, Уникста. Син озак еллар инде Камал театрында куеп, менә хәзерге вакытта менә шул Уникста булу миңа бераз гына шаккаттырды. Син курыкмыйсыңмы аннан теге о теге энергетикасыннан? Менә сиңа җайлы залмы ул? Бик җайлы. Минем өчен җайлы дип әйтмәс идем, чөнки Камал театрында көннәр булмады. Август аенда без аны бераз сузырга вакыт мөмкинчелек бар иде. Теләүчеләр дә бик күп иде. Ничә көн булды августта менә Камалда? 12, 12 көн булды. Аннан соң алар репетициягә туктадылар. Шуңа күрә инде бер теләге булган кешене килеп калсыннар дип күчтек 12-га. Киләсе елга инде акыллырак булырбыз. Инде августтан күрәсең алдарак башласын. Күбрәк алып куярга кирәк. Күбрәк аласың бер көннәрендә. Дөньялар тыныч булсын. Амин, амин, шулай булсын. Син әйтмешли, бу зараза гына бетсен. Син әйбәт ергә яратасың бит. Э, бер дус әйтә, элек ди, элек ди, киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллаша идек. Хәзер киләсе чирләшүләргә кадәр. Чирләшү. Алла сакласын. Ярар. Салават абый, һәм менә безгә әле тагын монда э, миңа Инстаграмга да язалар. Бар бит инде сине яратучылар күп. Бар Инстаграмда хейт табай теге. Яратмышлар да итәрлек. Көнләшүчеләр. Мин, мин аны кеше нәрсәгә яратмыйм. Мин шулай дип уйлыйм, ул көнләшүдән киләдер. Кешедә көнләшү чире бар икән, ул ярата алмый, кешене күрә алмый башлый. Менә шул бар тик шул гына. Мин мин башка ни таба алмыйм моңа. Тар күңеллелек. Менә я, тар күңеллелек, менә шунда гына. Э, язып җибәр. Кайчан китә инде сәхнәдән, яшьләргә урын бирсен инде. Кайчан яшьләрне кертми анда. Мин вообще аңламыйм теге яшьләрне кертми. Менә аларга дип ничек җавап кайтарасың син? Алар синнән сорап торалар ди. Әйе, әйе. Яра, менә э, заманында э, шулай ук синнән бик күп интервьюлар алдылар. Мин әле моңа э, тапшыруга килгәнче дә карадым. Анда шундый сорау бирделәр. Феномены нәрсә, Салаватның нәрсәдә дип, ни өчен менә шулай 29 яше җиткәч, менә концертлар белән чыкты, шалт популяр. Бер ел эчендә инде ул Камал театрынан да ничә 35 көн рәттән концерт куйганнарын, шуларны сөйләп мин тыңламыйм. Ул чынлап та булган хәл бит инде бу. Менә әле мин үзебезнең авылны гына вакытта әйтеп бетермәгән анда. Анда шыгрым янда керерлек түгел ие. Керерлек менә һәрбер ул бит әле авылларда, районнарда, ниләрдә. Әле бу Казаннан тыш күпме җирлегә неме. Феномены нәрсәдә? Ул вакытта син әйттең, теге свой парень менә. Гади, гади булырга кирәк. Гади булырга кирәк. Әгәр син гади булсаң, үз кеше булсаң, сиңа халык тартылачак дип. Менә хәзерге вакытта безнең эстрада әгәр дә алсак, менә синең кеберәк җырчы кем ул менә? Кем ул нишаны ала? Шундый сүз бар икән, ниша дигән. Син әйтә аласыңмы, синең бик күп ниләреңдә, студентларың, Рифат, Данир, әле Әбри, мин әле җегетләрдән тагын кемнән там? Энҗе Шәймурзина. Энҗе Шәймурзина, кызлардан әйбез. Мин әле хәзер җегетләреңне күз алдында әйтәм. Менә кайсылар яисә башкасы, кем менә шундый җегет рәхәтләндереп, менә чынлап та. Юк, алар алар беренчедән ни халыкның ни ничек дигән эстрадага булган мөнәсәбәте үзгәрә. Аннан соң артистлар стилен үзгәртәләр. Монысы инде, конечно, әзрәк кенә татарлык югала. Монысы бер яктан теге үзгәреш кирәк. Бездә бит инде яңа татар җыры дип эшли башладылар. Кайвакыт яңа татар җырының яңасы искесе булмый. Ул татар җыры берәү генә. Шуңа теге исем эзлиләр әллә нинди исемнәр. Татарны бу яктан күрсәтеп карыйлар, теге яктан күрсәтеп карыйлар. Әле башта теге уңнан, сулдан, арттан, алдан күрсәтеп караганчы, татарның чын барлыгын 100% итеп күрсәтә кирәк. Без кем без, нишлибез без, тамырларыбыз нинди? Тамырларыбыз нинди? Шуңа күрә бәре без теге океанны бит теге ничә генә процентын өйрәнелгән. Өйрәнелгән, шунысы нәкъ татарда әле тулысынча өйрәнеп бетмәгән ни, әйтик, милләт. Ну, белмим инде. Бу... Юк, атамыйм дисәң, фамилияләрен без калдырып сөйләп кенә теге. Фамилиясеннән түгел. Аның берсен әйтсәң, берсен берсен үпкәләр. Алар минем бар да минем укучыларым. Но минекеләр генә дип әйтмим, менә дигән талантлар бар. Минем татарча җыр буенча минем өметем бик зур Филүстә. Филүс Кагиров, мин аны яратам. Мин аны бөтен кеше алдында әйттем һәм әйтәчәкмен. Бүгенге көндә иң шәп җырчы Филүс. Анасын тагын да нәрсә куанычлы, Филүс үзенә нинә, үзенә булган, тамашачыга булган, кешеләргә булган мөнәсәбәтне гел үзгәртә, гел яхшы якка. Вакытында ял итә белә, теге бөтен чакырган җиргә дә барырга кирәк дигән сүз түгел. Бу да бик мөһим әйбер. Мин инде аңа теге энекәшен сынак иттереп күреп, аңа киңәш бирәм. Миңа Филүс тә кадерле, Раяз да, Данир да, Данияр да, Рифат та, Энҗесе дә, Эльвира да, мин һәрберсен яратам. Теге үзем мин үзем сайлап алдым аларны белем бирер өчен. Шуңа күрә халыктан бик күп әйбер тора. Халыкның нәрсә яратканын белеп булмый. Кайвакытта халыкка нәрсә кирәк икәнен аңлап та булмый. Ул хәтта үзе аңламый нәрсә кирәк икәнен. Ну, аны димәк тикшереп карарга кирәк бит, нәрсә биреп, биреп карап, менә, ага. Моны биреп карасаң яраттылар, димәк, менә шулай китәләр түгелме соң инде? Менә беренчедән, монда ике яклы бит әле ул сорау. ТМТВ турында без инде шушы Әйе, ТМТВ турында. Аннан бик күп тора. Кем тели шул чыга дигән сүз булырга тиеш түгел. Мин хәтта мин хәтта Акча түләп дисең инде син. Акча түләп чыгарга тиеш түгел дисең. Ну, сүзе шулай бит инде. Ну, давай. Бер яктан. Акчага бәйләнсәк, шулай булса, сезнеңчә булса инде. Кем тели түгел, кемдә бар, кемгә Ходай Тәгалә бу нәйне, бу миссияне һәм шушы талантны биргән, шул чыгарга тиеш. Аның урыс әйтмешли, к сожалению, аның теге кирәкмәгәннәре күбрәк чыга. Чөнки аның тегеләре тыйнаграклары, татарча җырлаганнары астарак кала, аларга игътибар бераз җитми. Монда безнең дә гаеп бар, әлбәттә. Без аны күреп алырга тиешбез. Дәүләт тарафыннан да инде. ТМТВ һәм Татар радиосы бу әйбергә ничектер бер иләк аша иләргә тиеш. Менә үзгәрәбез, үзгәрәбез дип, Кызганыч, күп вакытта кирәкмәгән якка үзгәрәбез. Татарлыкны югалтабыз. Безнең чөнки татарның мактанырлык әйберләре бик күп. Аны, аның беренчесе моң. Ул, ул бездәге моң беркемдә юк. Аны татарча җырлар өчен татар булып туарга кирәк. Әйе шул. Шуңа күрә шушыны югалтмасак иде. Татар татар радиосын сөйли башладык инде алайса ярар. Быелны бит инде 20 яшь әле менә зур юбилейда булачак. 20 16 октябрь. 16 октябрьдә, әйе. 20 ел инде ул әз түгел, бу инде срок. Әйе. Бу срок. 20-дә чыгалар инде. 20-дә уже чыгалар. Шуңа күрә мин аларны бик җаваплы ни белән әйтик инде җаваплы эш эшләр һәм шушындый матур юбилейлар белән котлыйм беренчедән. Шушында күрешербез, бергә җырлашып утырырбыз дип исәплим 16 октябрьдә, Алла бирса. ТМ ТВда бит инде шулай ук менә бергә-бергә эшләп киләбез. Э, Салават менә ТМ ТВда синең концертларын да бик күп күрәсе килә һәм э, замана бит инде шундый клиплар да таләп итә. Синең заманында төшкән теге клиптан соң берәр клибың булдымы ул? Юк. Теге машинада чапкан туган көн клибыннан соң. Менә минем Кая ул клиплар? Менә әйтәм, менә. Салават абый. Минем минем тормышта бу нәрсә өчендер? Минем тормышта булды бер хатын, э, бер прописка, бер телефон номеры, бер клип. Кстати, телефон номеры шул ук, әйе, мин хәтерлим. Минем минем 20 ел элек мин шалтыраткан шул ук номер. Мин э, минем кешедән качып бер мин иң сөймәгән кешем телефон номерын алмаштырган кеше. Нәрсә алмаштырасың син аны? Ни өчен? Э, белмим. Ансы инде һәр кешенең үз ние, теге. Үз тараканы. Үз тараканы. Мин яратам стабильлек. Стабильлек. Бер клип, бер хатын, бер номер, бер бер прописка. Ну, бер эш, бер эш. Бер эш, әйе, бер эш. Ярар, эш дигәннән ярар, мин инде сорамыйм монда хәзер ниндидер синең планнар бар анда, син һаман имеш-мимеш. Хәзер там менә бер эшем булачак, әле ул турыда әйтмим дип инде, аларын сорап тормыйм инде, кирәк түгел. Ә прописка кая? Прописка. Кая? Син Башкортстаннанмы, Татарстанда син прописка? Юк. Минем Сиңа пенсия каян килә, Башкортстаннанмы, Татарстаннанмы? Менә шушы пенсия дигән сүзне шул чак яратмыйм. Бармы сиңа пенсия? Сиңа пенсия киләме? Ләйсән миңа бер көн әйтә, килде дә, Ләйсән мине теге мине беренче күргән теге өйләнешкән көннән башлап мине картым ди ул миңа нишләптер. Картым ди ул. Бу әле элек тә шулай дип әйтә ди. Өйләнешкәч, әй, картым ди. Миңа әйтә, бер көн елмаеп утырабыз, серле генә әйттереп. Нәрсә, нәрсә шаярышабыз инде. Нәрсә, нәрсә булды? Сине котлыйм дип, нәрсә белән котлыйсың? Беренче пенсияң белән ди. Беренче пенсия булган августтамы соң инде? Эй, шуңа эчем пошты минем. Мин дә җиттем икән пенсия яшенә. Аны белмим, беренчедән ул пенсионер инде безнең өчен. Без без вакытта, безнең чорда бит бик олы кеше тоела иде ул пенсионер, все уже, димәк. Бетте, бетте дигән сүз инде теге пенсия. Пенсия, пенсия яшен арттыралар икән дигән шу сөенгәнне белсәң. Ярар инде, нишлисең? Һәр һәр заманның үз матурлыгын күрә белергә кирәк. Шулай, ну әйтмәдең, каян килә пенсия? Башкортстан, Татарстан? Каян булсын инде? Башкортстан, Башкортстаннан нәрсә килергә мөмкин инде? Башкортстаннан сәлам килә. Сәлам килә. Бик соңлап кына исем килде. Ярар. Килсен. Татарстанда димәк, прописка. Әлбәттә. Ярар. Салават абый, ярар. Әйдә, иҗатларны, ниләрне калдырып торабыз да, бер уен уйнатабыз дигәнем бит инде. Әйдәгез. Син белән бик күңелле, син белән бик озак сөйләшеп була, синең вакытың да юк, мин күрәм. Телефоннан шалтыраталар менә. Көчкә эләктердек җәмәгать, Салават абый шуның тыгыз графигында. Э, сузыгыннан таныйм дигән уен. Нәрсә? Сузыгыннан. Сузыгыннан. Алла. Барып җиттеме? Бу, бу. Юк, менә һәрбер җырда сүзендә сузырга яратасыз. Теге вокаль мөмкинлекне, э, үпкәгә күпме һава керә. Э. Бу сүзне, бу сүзне тикшерегез әле. Бу сүздә бар микән бу безнең өйдә? Бар татар халкында сызык дигән әйбер, син беләсең. Сузык. Әйе. Сузганыннан бәлки. Бәлкем сузганыннан яра, сузган. Сузганнан. Э, яңа сүз. Яңа сүз булсын, яңа сүз. Я, яңа татар җыры булгач, яңа сүз була бит. Яңа татар сүзе. Яңа татар сүзе сузык. Сузыгыннан. Ул әлбәттә куштырнаклар эчендә иде ул сузыгыннан дигән сүз. Мин күрсәтәм бит инде сузыгыннан. Һәрбер җырчының җырында синдә дә бигрәк күп ул. Синнән кабатлап инде башкалар да күп нәрсә сузып торалар бит инде. Да шул сузыгын куй. Сузган өлешен куябыз да җырның. Син җырчысын әйтеп бирергә тиешсең. Әзерме, юкмы дип сорамыйм. Киттек әйдә беренче сузучы. Әйт нинди җыр икән? Филүс. Афәрин, Филүс Кахиров. Булды, киттек, дөрес. Мин бит бу. Ничәнче елны булды ул гомумән менә бу җыр? Бу 90 92-ләрдер, 91 92-ләр. Хәтле бу кайгы күрмә. 92 91. Ә, ул җыр булса, иң башта Туган көн җыры. Иң башта Мөкәрәмә җырында булды бу сузу. Анда инде нәрсә тавыш күрсәтү булды микән, дыхание күрсәтү булды микән инде. Ул андый модада юк инде ул бер мактануның бер ни булды микән, бер бер чарасы булды микән. Ну, мин мин җырлаган вакытта бик кирәк әйбер дип уйламыйм инде. Ну, Мода була бит шул. Моданың бит була кирәге, кирәк кирәкмәгәне була. Менә монысы бәлки кирәкмәгән модалар берсе булгандыр инде бәлки. Ә гомумән ул туган көн җыры ничәнче елны язылды менә? Ха, туган көн турында сорыйсым килә. Туган көн турында Физәр Мортазин, Алмаз абый Хамзин. Хамзин сүзләренә ул. Ну, мин бу җырны бик вакытында һәм бик теге минем бәхеткә килеп чыккан җырларның берсе дип уйлыйм. О, мин 2001 елда менә радиога кердем бит, дөресрәге без аны ачтык, ул татар радиосын 20 ел элек. Безнең по заявкам бар иде ни, тапшырулар гел туган көне. Менә әгәр дә 10 котлау килә икән, шуның кадәр 8-е, 7-се шул җырны сорап. Менә Салават туган көн, Салават туган көн заявка, Салават та туган көн белән. Җырда бер, ике үзәккә үтә торган бер өч сүз була. Бәгырә кереп, борынлашып, шунда яши торган э, э, бер ике сүз була. Менә бәхетле бул, кайгы күрмә. Күрмә, булды. Сагышларга уралма. Бетте, дүртенчесе кирәкми иде. Менә шушы өч сүз менә бу җырны э, яшәп. Әле һаман да актуальный менә, һаман да актуальный ул сүзләр. Киттек алга таба. Таныйбыз. Бик кыска булды. Бик кыска булды бу. Сызык кына булды бу. Бу сызык булмас, сызык. Сызык кына булды бу. Бу җырны таныйсыңмы син? Синең студент бу. Чикерткә. Менә бу студент, менә бу, менә бу. Ябык кына. А, икәү бит. Юк. Фазли Әхмәтов Ришат. Әй, Рифат. Маса Рифат. Маса сикереп җөри бит инде Маса. Әй, Рифат, Рифат, Рифат булды. Ана. Рифат бик көчле импровизатор. Мин аның концертында булдым. Менә бик рәхәтләнеп ял итеп кайттым. Бик тырыш. Рәхәтләнеп ял итеп кайттым менә. Сөйләм телендә ул гастрольгә барса, мин укып бетергәч, ниләрне укучыларны җыям да, диплом алгач, җыям да, бергә без сөйләшеп утырабыз. Һәрберсен аерым чакырып, хәзер кемнең кая барасы килә? Берсе инде кияүгә чыгам да китәм ди, берсе әйтә, белмим инде, җырлап булырмы икән, берсе әйтә, эшләп булырмы икән. Рифат керде. Мәйтәм, давай, Оренбур, әйт. Нишлисең? Нишлисең? Бәтә, нишләм, нишләмәк телисең? Бәтә, нәрсә эшләргә исәбең бар? Саудакиш, сез ярдәм итсәгез, сез каршы килмәсәгез, Казанда калып, шәхес булырга исәп ди. Мин рәхәтләнеп көлдем. Менә Алла Тәгалә амин дигән чагын туры килде. Рифатны. Ничә ел йөрде сезнең белән? Белмим инде. Әллә минем белән ул. Әллә Юк, юк, беләм аны теге, ну бит башта бары чирканчык алды сезнең концертларда. Ну, бер ике сезон йөрде инде. Йөрде бит инде ул, булды. Шуңа күрә Рифат иң башта миннән сорады, нишлим икән, Салават абый, ничек уйлыйсыз дип. Әйдәм, әйтәм, аерым чыкканчы башта бергә эшләп алабыз. Кайбер әйберләр миннән өйрән, урла, күчереп ал. Ну, Рифат бик көчле импровизатор. Беләм, беләм мин аны, үзем дә теге, аның концертларында булам, менә шаккатып кайтам. Мин курыккан идем, мин бер әйбердән курыккан идем. Беләм, бу егет тамада булып китсә, Все. Сәнгатьтә әзрәк югалту була дип уйлаган идем. Вакытында ушына килеп, бу тамада ниннән туктады ул. Туктады. Хәзер артист буларак мин Татарстанның атказанган артисты, Аллага шөкер. Бик урынлы аңлап үз урынына. Афәрин, афәрин менә. Бары тик мактау сүзләре генә. Алга таба киттек. Тагын бар калдымы? Сузды. Мин, мин хатын-кызларның тавышы буенча специалист түгел. Үзләрен күрсәм, бәлки әйтер идем. Шушы дип. Сезнең белән бер вакытларда Сезнең белән бер вакытларда чыккан, сезнең белән теге бер чор кешесе дип әйтсәм, яшерәк инде. ЗФ. Зәйнәп. Әйе. Зәйнәп Фархетдинова. Зәйнәп Зәйнәп Фәрхетдинованы мин һәрвакытта да Әлфия апаны алмап исәпкә алмыйбыз. Әлфия апаны исәпкә алмыйбыз. Зәйнәп иң матур хатын-кыз тавышы. Әйе. Мин һәрвакыт әйттем, әлдә әйтәм, иң матур тавышлы татар татар җырчысы. Татар тембрлы, татар җырчысы Зәйнәп. Мин җырын белә дирем. Ә, беләм моны инде. Студент. Сезнеке инде. Бу егет кеше. Юморист, юмор... Егет! Бу егет егет! кызыл. Егет, егет! Ну, юморист! Сезне пародировать итәргә иң... Кстати, бөтен укучылар сезне пародировать итә, теге пародия, кстати. Пародия юмор остасы. Данир. Данир. Сабиров. Данир, Данир турында нәрсә әйтәсең? Данир бик талантлы. И укыган вакытта иң күп шелтә алган, иң күп критикага э, эләккән студентларның берсе Данир булды. Ул аңа үпкәләми, ул аңа ачуланмый. Чөнки ул Сезнең тарафтан инде Э, минем критика, тарафтан. Мин, Эләкте мин инде. э, иң күп э, кемне тиргим, кемне сүгәм, э, кемдә өметем бар. Ә өметем булмаган кеше белән мин сүгү түгел, мин аны эндәшмим дә миңа, сөйләшмим дә. Бар ни ул миңа, юк ни. Шуңа күрә әйтә торган идем. Мин сезне сүгәм икән, шатланып тыңлап кына торыгыз. Э, Данир э, үз урынын тапты. Э, Ул бит әле э, бик шәп э, көрәшче иде. Әйе, Данир шәп спортсмен. Спортсмен. Ну, э, биюен дә матур бии. Бик Ну, килешле. Бик килешле да. Менә алар икесе, икесе ике амплуа. Рифат э, бер яктан бара, Данил бер яктан бара. Мин инде аларга һәрвакыт әйтәм, дус булыгыз, бергә укыдыгыз, бер кешедә укыдыгыз, икегез дә ике юнәлеш. Шуңа күрә э, ну алар һәрвакытта контрольдә минем. Шалтыратып сорап кына торам икесеннән дә. Ярар. Ярар, җәмәгать, безнең инде тапшыруыбыз э, ахырына якынлашып килә. Салават безнең монда хәзер дегустация ясар вакыт кына җитте. Э, Шеф-повар ул ит ягын кыздырып кына ала, ләкин без менә шулай күнеккән, безгә ит Озаграк. пешеп чыккан, әй, озаграк пешеп чыккан буларак. Без ышанабыз моның йомшак икәнлегенә. Хәзер Салават моны матур итеп тәлинкәгә тезәбез дә һәм дегустация ясыйбыз. Есть. Шулай итеп, дуслар, дегустация ясар вакыт килеп җитте. Мин инде фотосыннан ук күреп торам. Менә анда хәтта ачып та карамыйм. Нәкъ шеф-поварныкы кебек. Салават абый, рәхмәт. Хәзер дегустация ясыйбыз, яме? Әйдә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. син үзеңнең кисәгеңне мин... А, тукта, аның бит ни дә бар, соусы да бар, бит. Син соус яратасыңмы? Юк, мин соус әле әле бик яратмыйм. А, Шәп Бу буламы? үзебезчә татарча булган. Дөрес пешергәнбезме? Бөтен җире пешеп беткән. Ой, ат ите бит о. Вот это ат ите. О, вот. Алла бу. Теге- Бу эрелек Мин- булган бу. Ни? Мин бер җыр яратам инде. Аны татарчалаштырып үзгәрттем бераз гына. Теге бар бит әле, облака дигән кебек. Ага, була. Казылык, это бывшие лошадки. Сиңа миндә ни? Яңа җыр. Бисмилла. Мм. Мгм. Ат ите ат ите тәмнәре килә. Кара, туктап булмый. Салават абый җиңде бүген. Бүген э, Салават абый Мәрхәмә э, ресторанның шеф-поварына каршы көрәшкән иде. Ләкин э, исәп шулай, 1-0. Ну, ничек дип әйтик, 1-0. Алар инде теләгәннәр Салават абыйның җиңүен. Мәрхәбә турында әйтеп узыйм. Мәрхәбә ул Казан үзәгендә урнашкан хәләл ресторан. Һәрчак сыйфатлы продуктлар, тәмле ашлар, гадел бәядән. Бауман урамы 7 дробь 10 дип әйтәбез инде. Кремльдән ерак түгел. Рәхим итегез. Салават абый, сез бүген җиңүче. Җиңүчегә инде бүләкләр, призлар тапшырылырга тиеш. Совет заманнарыннан почетный грамоталар тапшыралар, хәтерлисең, мактау хатлары. Бу очракта безнең андый мактау хаты түгел, бу сертификат. Сертификат шул чәйхана Мархабага. Үзең барасыңмы, чәй эчеп чыгасыңмы, гаиләң беләнме, ансы синең эш, безнең эш аны сиңа тапшыру. Монсы бер. Рәхмәт. Монсы бер. Икенчедән, тапшырубызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге Кукмара табасы шулай ук сиңа бүген бүләк итеп тапшырыла. Алып кайтып, хатыныңа Ләйсән ханымга тапшыр зинһар өчен, яме? Кухонный кубок. Әйе, кухонный кубок хатын. Ни в коем случае болай түгел. Менә болай мине каршы алсаң, бу таба синеке. Шулай дип, яме? Рәхмәт. Рәхмәт. Менә безнең тапшырудан, генераль спонсорыбыздан Җәмәгать, Кукмара савыт-сабалары ул инде вакыт белән сыналган савыт-сабалар, аларның бар фирменный кибетләре, Кукмарада берәү, Казанда дүртәү, инде менә Царевода бишенчеләре ачылды. Килегез, алыгыз, тиеп кайтыгыз өегезгә. Казан буламы ул анда, башкасымы, табамы, кастрюльбе, Ассортимент киң вә широкий диләр. Вәт. Аларга да зур рәхмәт, Салават абый. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Вакыт табып килгәнегез өчен. Аллага шөкер, очраштык монда безнең студиядә. Хәзер инде безгә сезнең концертларда очрашырга язсын. Амин, амин, амин. Менә беренче, икенче, өченче, дүртенче октябрь көннәрендә Уникста җәмәгать. Э, мин инде бер көнен алып куйдым, Алла бирсә үзем дә. Ләйсәнем белән килмәкче булам. Алла бирсә концертка. Уңышлар һәм инде э, менә мондый э, авыр заманалар, теге булганчык заманалар, чирле заманалар берүк артта калсын, бүтән килмәсен дигән теләктә калабыз. Амин. Улыгызга шулай ук уңышлар. Теләкләр булса, тамашачыларга, ТМ ТВ-га рәхим итегез. Бөтен тамашачыларга үземә теләгән бөтен яхшы теләкләрен телим. Күргән кайгыларыгыз булса, соңгысы булсын дип теләгез. Э, концертларда гына, тамашаларда гына, бәйрәмнәрдә генә күрешергә насыйп булсын. Амин. Исән сау булыгыз. Пока-пока. Исән сау, җәмәгать. Сау булыгыз, тәмле яшик, тәмле ашыйк, тәмле көрәшне атна саен ТМТВ телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Рәхмәт, Салават абый. Исән сау. Әйдә ашап бетерик инде моны. Калмый бит инде монда.